Мен Зайна Габдинова Зилә Расид кызы булам. Ошо юлыкта туып үскәнмен, юлыкка кияүгә сыктым. Иптәшем Флүр Рәшит улы. Без 5 бала тәрбияләп үстердек. Балаларны ошо мал көтеп, мал белән бергә күп итеп мал асырыйбыз инде. Зур кызым кияүдә, күрше авылда Ишбердедә бер улыбыз бар. Икенче кызым нефтяной институтны бетеп, хәзер магистратураны быел бетә. Üçüncüsü Niyaz улым, ул Рәсәй чемпионы булды көрәш буенча. Ике бәләкәсебез яныбызда, берсе 5нче класста укый, берәүе быел мәктәпкә бара. Тәнкә тукмасны эшләү өчен бер аш калагы сау бер күкәйгә. Аш сумыйсың? Икәүне салдык инде. Ике берәү йомышка була инде. Ez gene simetip tuz. Şunu basarız. Тәнкә тукмасларны без кунакларда, бәйрәмләрдә, сугым ашларында да кулланабыз инде. Тәнкә тукмасны шу татар авылында юлыкта күп кулланалар. Басып беттек, хәзер тукмасны ял иттерәбез. Камыр үзләнсен дип, буны әзрәк вакытка куеп торабыз. Тәнкә тукмасны безнең халкыбыз, уны тәнкәләргә, талир тәнкәләргә тиңләп, тәнкә тукмас дип исем кушкан. Тәнкәне элек күз тимәсен дип, хатын-кызларның һәрбер киемендә булган бит инде. Балалар тугаста тәнкәле әйберләр, киемнәренә тәнкәләр тагып киеткәннәр. Һәм шул исәптәндер инде тәнкә тукмас дип уш исем биргәннәр моңа. Ул пешкәндә дә матур гына булып таралып ята инде. Ул икесе төрлерәк була инде. Биш бармактан, салмадан ул аерылып тора. Әнәем элек гел шул тәнкә тукмасны кадерләп торып, юкак кына итүгә, я ул үзе аерым юкак итәсең, тәнкә тукмасты шытырлап торсын дип кипсә шытырлап тора. Шулай итеп яеп, менә туйлардан соң икенче көнне киленсәенә шул тәнкә тукмасны пешерә торганнар иде. Бездә элек шулай булды. Әниемнәрдән бер шулай итеп күрдек инде. Тәнкә тукмас кадерле булган инде, шуңа шул кунакларга шулай итеп әниемнәр дә пешерә торган иде. Шул элек татар яласында булды бит инде, шуңа без онытмыйбыз, хәзердә кызлар да үзебез дә пешерәбез. Менә хәзер тукмас матур булып кына үзләнде, хәзер яергә дә вакыт йетте. Йомырткадан булгас икегә бүлеп алабыз. Siz yerlaşıp oturunuz. Yes. Yerlağız yerlağızını. Ye, belki ne yerlar yerlanay, şunu yerlağıp oturunuz. Sen başlasın. Yalan boylama, yalan boylama. Unutkanlar inde diye oylama.
Sıltırab akkan şişmelerinin savaşı. Qaytam indi qaytam tuğan yağıma, qırlarıma, tuğaylarıma. Qaytam indi qaytam tuğan yağıma, ənkəyin bağırım yanına. Bitti bizim. Bitti de koyayım bizniki. Tokmaz ezir. Hadi kiptirirge salabız. Buna hazır tokmaz ezir buldu. Onu salıp kiptiremiz. Kipke şunan kır-kırga bulayındı. Tenke tokmaz hazır ezir buldu kipti. Biz onu hazır kır-kırgabız. Onlamayğına kırpsak tokmaz heybet bula. Aşta da şulpa ağarmay. Şuğa onu ezirek koşup kullanırga gerek. Mına vak kana itip kırkabız indi tenke bulğaz, o vak kana bulurga teyiş. Onsuz gona. Şunday dadılıktan keskine bulayım de. Бұл tenke tukmaz, beş parmakka okşagan, no бұл tukma tenke tukmaz, nık yuqaq qana bula. Nık yuqaq qana yeyle. Şunun üçün o tenke bula, bak qana qırqılay şu. Hədir tukmasımızı pişirige salabız şulpağa. Bunda koyurmay. Şuanı köbürek salabız. Koyur hadi korkırga yaramay bu tokmastan. Ana kalay motor bulup tenke kokkunu yüzü veriyorlar. Ana pişirgende de köngüllü. Aşağında da köngüllü bu tokmasını. Evet. Kızların kamzolunda sandap durgan tenke kokkunu yüzü veriyorlar. Tenke tukmaz pişip saktı. Hədir tarelkalarga bulayız. Aşığız demli bulsun.